Татар мәдәният үзәгендә инде беренче көннән ачылганнан бері 20 ел, мына быел без 20 еллыгын уздырдык безнең татар мәдәният үзәгенең. Мин Марий Эл Республикасының Мари Терәк районында туып үстем. Безнең анда Нусла дигән татар керәшеннәре авылы бар. Ул авылда безнең апайлар, бик күп апайлар уйный торганнар егетләрдән. Мин ул авылга бик еш йөрим. Безнең туганнар да бар анда. Аларның өйләрендә гөслә бар иде. Әгни апай аңар килгәч, аннан сорыйды, Әгни апай гөсләдә уйнап бирегез, уйнагыз әле дип. Шул вакыттан ук ул бу гөсләне беләдер идем. Ну, ансамбль бар инде безнең, инструментлар әз җитми. Үзем уйладым, да нишләп үземә ясап карамаска дигән уй килде. И шуннан беренче гөсләне ясадым. Бүген сезнең кулдан ничә гөслә чыккан инде? Ничә гөслә ясадыгыз бүген? Бүгенге көндә 10 гөслә ясадым инде мин моны. Хәзер менә безнең уйнаучылар 10 кеше гөсләдә уйныйлар. Барсына дагы аерым инструмент бар. Барсы да үзем үз колым белән ясалган. Килеп сорыйлар, кызыксыналар. Бүтән безнең Татарстан Республикасының районнарыннан да сораучылар бар иде. Ясап бирегез әле безгә дә уен коралы шул гөсләне дип. Ул вакытта вакыт ясар беркемгә дә инде обещать итмәдем. Потому что үзебезнең ансамбльгә җитмиде инструментлар. Ансамбльгызга менә яшьләр бар, үсмерләр бар, кичкенә кызлар да бар. Аларны ничек туплап бетердегез? Ничек менә яраттыра алдыгыз шушы гөслә сәнгатенә, гөсләдә уйнау сәнгатенә? Минем татар мәдәният үзәгендә халык исемен йөртүче вокаль студиям бар, җырчылар белән дә шөгыльләнәм. Минем гармончылар да бар. Менә миңа җырларга йөрүче кызлар, җегетләрдән башланып китте инде. Үзем уйнагач, алар килгәндә күреп, аларны да өйрәттем. Өйрәнәсезме? Өйрәнәбез дип. Шуннан китте. Башта без 2 кеше, 3 кеше, 4 кеше, 5 кеше, менә бүгенге көндә уже безнең состав ансамбльдә 14 кеше уйныйбыз. Аннан соң белән генә тукталып калырсызмы икән? Аның белән генә тукталмыйбыз, Алла бирсә, әле тагын кызыксынучылар бар. То, что поклонился с гуслями, это, конечно, для меня непередаваемое ощущение, волнений, в общем, взрыв эмоций. Хочется играть, когда душа поет, так сказать, когда или наоборот в душе очень плохо, садишься за гусли, играешь что-нибудь, сразу становится легче, веселее жить. Тумышым белән Марий Эл Республикасының Бәрәңге районыннан мин яшәрәк вакытларда Бәрәңгедә гөсләнең нәрсә икәнен белмиләр иде дисәм дә була. Чөнки гөслә белән урыслар гына уйныйдыр бит. Татарларда бик юк андый. Гөслә белән чыгыш ясаганда тамашачылар бик кызыксынып, менә ялкынланып китәләр инде. Без уйный башлаганда, җырлый башлаганда алкышлар белән безне каршы алалар. Бик күңелле үзе. Кружок бар инде. Шунда җырлыйлар, бийләр. Мин шунда җырлыйдыр идем 5 яшьтән. Вот. И шунда полкада күрдем шундый мотор инструментны, ишеттем ничек уйныйлар һәм минга ошадылар, мин уйный башладым. Топ басканың туры, акнаны тубакалары яшел тун. Төшмәсен ышык моторга гомерләрдән сүнмәсен. Сандугач сайрыйдыр каялардай. Телеке тун камчат бүрек баялардай. Сандугач сайрыйдыр каялардай. Телеке
камчат турет, боялары